Галимҗан исемле чыпчык. Матур бер кышкы иртәдә чыпчыклар чыркылдашканнар. Араларында иң симез Галимҗан дигәне зарланып утыра икән. Менә кыш та бик суык килде. Кар да күп ява, көннәр дә кыска. Ашыйм да ашыйм, тамагым туймый дигән. Син бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтәсеңме соң? Дип сораган аннан иң өлкән Галиулла дигән чыпчык. Юк, ул сүзне миңа нигә әйтергә кирәк соң? Дигән Галимҗан. Галиулла аңа бөтен эшне дә Аллаһ Тәгаләнең исеме белән башларга кирәклеген аңлата. Хәтта уен уйнаганда дамы? Дип кызыксына Галимҗан. Әлбәттә, дип җавап бирә Галиулла. Бу чыпчыкларга өченчесе дә килеп кушыла. Мин иртән торгач та бисмиллаһны әйтәм. Йокларга ятканда да бисмиллаһ дим. Шуңа да миңа матур төшләр генә керә. Дөрес эшлисең. Бисмиллаһны әйтеп, ризыкны капсаң, ул бик тәмле һәм бәрәкәтле була, дип өстәп куя Галиулла. Нинди тылсымлы сүз икән бу, дип уйлый Галимҗан. Һәм бисмиллаһны әйтеп, җимлектәге тарыны ашарга керешә. Чыпчыклар күп җыелган булса да, тары бөтенесенә дә җитә, Галимҗанның да тамагы туя.